Мен бит сезгә иртәгә килергә куштым. Минем бар урыным да юк. Ә минем ни катышым бар аңа? Курыкмагыз, мин сезнең күп вакытыгызны алмыйм. Кадәр нахал булсаң булырсың икән. Әйдә, Рима апаң тыңласа, тыңла. Так, Рима ханым. Бер генә минутка гафу итегез, яме? Бер кыз килгән. Тыңлап карагыз әле ди. Безгә укырга керергә җыена. Тыңлар вакытыгыз бар? 1 минут вакыт. Минем үзем дә вакыт менә монда. Хәзер китерә килә. 1 минут табабыз. Давай. Давай, әйдә сәхнәгә. Нәрсә әзерлисең? Давай. Давай, нәрсә әзерлисең? Анда түгел, сәхнәгә менәбез. Нишләп анда пианино бар? Юк, миңа монда уңайлырак. Так, нинди нәрсә әзерлибез? Белмим, мин репертуар бай, кайсы жанрдагысын җырлыймсың? Так, Рима ханым, бер халык җырындыр бит. Әйе, халык. Давай бер халык җыры. Так, ярый, Олы юлның тузанын дигән җырдан башкарыйм. Әйбәт.